Шушы көннәрдә Громастер компаниясе үзләрендә эшләүче Ринас Фәйрушинга икенче уллары туңаеннан финанс ярдәме тапшырды. Ринас һәм Найла Фәйрушиннар гаиләсендә Рүзәл дөньяга беренче авазын салды. Тантаналы чарада компанияның генераль директоры Илгиз Исламов 500 мең сумлык сертификат, 100 мең сум күләмендә акча һәм истәлекле бүләк тапшырды. Район башлыгы Альберт Хучин да яшь гаиләне тәбрикләп котлау сүзләрен җиткерде. Фәйрушиннар гаиләсенә район башлыгының рәхмәт хатын, Тамчы йөзү бассейны һәм спорт комплекска еллык сертификатлар, балалар кибетенә 5 мең сумлык сертификат бирде. Кемдер уйланып китер, икенче бала да кирәк дип, өченче бала да, бишенче бала да алып кайтыгыз. Без бик шатланып кабул итәбез шулай битендә. Безгә хәзер һәрбер бала бүген кадерле, һәрбер әтияни кадерле. Наилә һәм Ринас Фәйрушиннар күрсәтелгән ярдәмнәр һәм гаиләләренә ихтирам өчен рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Үзләренең шатлыклары белән уртаклаштылар. Любой вакытта балага кирәк инде ул. Шуны үзгә кирәк түгел инде ул. Шуңа күрә Илгизә кичкә бик зур рәхмәт һәм шулай да Альберт Робертовичка бик зур рәхмәт. Гаиләдә балалар туу һәркем өчен зур сөенеч. Үзен хезмәт кылган оешма тарафыннан яклау һәм хуплау булганда әлеге шатлык тагын да арта. Районыбызда сабыйлар алып кайтучы гаиләләр күп булсын. Һәр яшь гаилә сабыйлар сөю шатлыгына күмелеп яшәсен иде. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.